Selam dostlar, bu yıl jay nişiktir tez uza şekilli. Әлеге матур ел фасылының ең көңіллі мезгілерінде тоқталыш жасап қалдық әлі. Сіздің білән мен Иван Остроумов. Кеттік. Көңіллі мезгілер деуге менің қаршыма сәләт келіп болса. Ондағы яшілер замана білән бірге атлай. Менә бұл елда жай үшін тағын бір юнәліш ойлап таптылар. Алар олда болса кино һәм телевидение. Хабаршыбыз Зульфия оларда қонақ болып қайтты. Кино һәм телевидение серләренә төшенү өчен махсус курслар бетерү кирәк. Менә мәсәлән, монда Сәләт Гайрәт сменасында балалар 18 көн дәвамында кино төшерергә өйрәнә. Әйдәгез карап китик. Фильмны төшерү, монтажлау, сценарий язу. Булар белән бергә балалар гади лагерь тормышында алып бара. Ләкин Сәләт Гайрәт аланының 18 көнгә куелган төп максаты бар. Смен дәвамында балалар 3 төп кичке чарага фестивальгә әзерләнәләр. Беренчесе сәләт белән бәйле, гомумән индидер сәләт белән бәйле темалар. Икенчесе экранизациялар, балалар татар телендә язылган әкиятләргә, әсәрләргә экранизация төшерәләр. Өченчесе ул иң төп безнең фестиваль, аның темасы юк. Балалар нинди темага теле шундыйга төшерәләр. Һәм ул иң зур, иң көчле фестиваль безнең. Ул менә 2014 елда Сәләт форумында булган җисем фестиваленең кире тууы дип әйтелә. Сәләт Гайрәттә балалар өчен иң кыйммәтле әйбер ул кино һәм телевидение өлкәсендә яңа белем туплау. Шуның өчен алар спикерлары һәм укытучылары белән дәресләрдән тыш бар буш вакытын уздыралар. Biz монда ялгына итмибез, төрле остаханәләрдә видеоларны монтажлыйбыз, сценарийлар язабыз һәм видеолар һәм кинолар төшерергә өйрәнәбез. Мондагы дәресләр шул достана атмосферада үтә, мәсәлән, балаларның яши торган бүлмәләрендә дә дәресләр, нәкъ монтаж дәресләре әйтәсезләр, карап китик. Сәлам егетләр, кызлар. Нәрсә белән шөгыльләнәсез монда? Без Сәләт Гайрәттә интеллектуаль творческий аланда хәзер видеоны монтировать итеп торабыз. Ишеткәнемчә, сез бүген фильм әзерлисез. Нәрсә турында була сезнең фильмы? Безнең фильм клип, без язылган җырга клип төшерәбез. Һәм Рауф минем сүзне тәмамлый. Без үзебез җыр яздык, бер знаменитый җырга. Һәм шуны хәзер монтировать итәбез. Кем нинди рольләр башкарды монда? Гөлназ безнең җырчы, мин режиссер, һәм башкалар актерлар, биючеләр бар. Балалар берничә төркемгә бүленгән. Һәр төркемнең үз кураторы. Кураторларга монтаж, сценарий, операторлык осталыгы буенча теләсә нинди сорау бирергә була. Алар үз эшенең профессионалы. Һәр сорауга җавап таба алалар. Балалар эшне күпчелек үзләре башкарамы, яисә кураторлар ярдәм итәме? Без ярдәм генә итәбез. Без аларны бүләбез группаларга, кем нәрсә эшләргә ярата, кем нәрсә эшләргә тели, һәм без аларны менә шулай җыеп, мөмкинлек биреп, буш кына торабыз. Без алар өчен эшләйбез. Алар үзләре бөтен эшне башкара. Хәзер дә алар үзләре монтаж ясый. Dostlar, jay көне иҗат итәр өчен менә дигән ел фасылы. Шәхсән минем өчен әлеге табигать, чәчәкләр атуы илһам биреп тора. Сезгә юкмы? Алайса, достар, илһамны башка ысул белән чакырып карыйк. Эфирда Илһам Лайв. Ничегез сез әйтмәгез, бии стара дип әйтергә яраталар безнең халыкта. Бүген шуннан да кунагым үз эшенең остасы. Илһам Лайвта кунакта Миләүшә Разова, Миләүшә Сәлам. Сөйләп китәләр. Кайчаннан бию белән шөгыльләнәсез? Бүген кайсы яклардан? Сәлам Гөлназ, мин үзем Яршаллы якларыннан.
Үзем Яршавылда туып үстем, укыдым, һәм инде хәзер анда эшләп иҗат итәм. Мин мәктәптә укыганда Татар кызы таң йолдызы шәһәр күләм бәйгесендә катнашып беренче урын алдым. Шуннан соң әтиәнем миңа сиңа матур гына татар күлмәген тектеребез дип вәгъдә бирделәр миңа. Һәм шуннан татар киеме читек тә кирәк бит инде биючегә. Мин үземне шулай хыялланадыр инде татар киеме белән, читекләр белән шулай биеп йөрүгә, концертларда катнашасы киләдер. Хәзер минем әти журналист ул, Шәһри Шалы газетасының баш мөхәррире, шулай бер очрашуда Җырчы Флюра Талипова белән очрашты да, шул Флюрадан сорау: "Флюра, белмисеңме, безнең Шалда бер акая татар читекләрен ясыйлармы?" дип. Шунда инде Флюра апа сиңа нәрсә кирәк ул дип сорагач, әти: "Минем кызым биюче бит, аның менә шулай биеп йөрисе килә" дип. Хәзер менә Флюра Талипова: "Син кызым минем белән концертларда катнашып йөри алмасмы икән" дип, менә шул гастрольләргә чыгып китеп. Шунда инде мин бик нык сөендем. Минем йөрисе киләдер, шул менә концертларда, гастрольләргә чыгасы киләдер. Һәм инде шул Флюра апа белән эшли башладык, төрле авылларда башта. Беренче гонорарым 300 сум иде. Аннан соң инде йөри башлагач әзрәк үсте инде, әзрәк кенә түгел үсте инде. Һәм инде шулай концертларда йөри башлагач, бүтән артистлар да мине күреп алды. Һәм инде беренче 10 меңне җыйгач, мин инде Казанга килеп, үзем эшләгән акчама читек ясаттым менә. Яши буларак танылып китү икеләтә кыен. Нәрсәгә нинди киртәләр очрады? Төрле шаклар булды. Син булдыра алмыйсың дип әйтүчеләр дә бар. Миңа дөресен әйткәндә башта әтиәнем дә ошамыйлар, ләкин алар инаннарсын поддерживать итеп инде әйбәт кенә иҗат юлын дәвам иттем. Аллаһка шөкер. Булды, җитте, биюне ташлыйм дип әйткән вакытлар булдымы? Андый вакытлар да булды Гөлназ, чөнки биергә бик җиңел түгел, төрле шаклар була, авыр булган шаклар да булганым бар, ләкин мин инде тырышлыгымны җыеп, инде көч алып, мин инде биюне ташламадым. Һәм бик зур рәхмәт әйтәсе килә әти-әниемә, чөнки алар инде миңа көч биреп тордылар. Алар минем янда булмасалар, алар миңа көч биреп тормасалар, мин шул иҗат юлына китмәс идем дип уйлыйм мин. Күп-күптүрле тематикада биюләр биесең, ә менә иң үзеңнең күңелеңә хуш килгәне нинди? Әйтеп китәсем килә, минем репертуарымда 40-тан артык бию бар. Үзем уйлаган менә шул биюләр, шулар арасында инде күбрәк төрле халык биюләре. Мин үзем инде теге шаян биюләрне яратам. Аларны мин инде төрле концертларда да бием. Шул төрле шәһәрләргә чакыралар, гастрольгә менә бик күп кенә безнең татар артистлары чакыралар белән эшлибез. Менә әйтәсем килә, минем эшем миңа үземә рәхәтлек китерә менә. Сиңа эшле концертларга, гастрольләргә чыгып китәргә туры килә. Ә менә тормыш иптәшең синең иҗатыңа ничек карый? Ирем бер дә каршы түгел, киресенчә ул мине бик поддерживать итә, үзе дә мине концертларда йөртә кайбер чакта. Һәм инде минем беләкеңә уңышларым аның өчен бик зур дәрәҗә дип әйтәсем килә. Ул мин дип янып тора. Минем иҗат юлым аның өчен менә бик зур дәрәҗә дип уйлыйм мин. Шундый күркәм, матур әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә, Миләүшә, сиңа иҗатыңда тагын да зур уңышлар теләп калам. Сәлам дуслар! Шаян ТВ татар җырын башкаручы балалар өчен яңа фестиваль оештырган. Ул Сәйләм дип атала. Аның хәзерге вакытта икенче этапка узу өчен тавыш бирү этабы бара. Безнең редакциябызга тавыш ничек итеп бирергә соң дигән сораулар бик күп килеп ирешә. Шуңа күрә без сезгә бүген тавыш бирүнең бик җайлы ысулын өйрәтәчәкбез.
Беренчедән безгә Шаян ТВ сайтын ачарга кирәк. Безне Сәйлән дигән шундый афиша каршы ала, ләкин аңа без әле соңрак әйләнеп кайтачакбыз. Безгә хәзер тавыш бирү өчен теркәлү узырга кирәк. Ул мәҗбүри шарт булып тора. Без басабыз минем кабинет тимәсенә. Һәм аннары соң теркәлү тимәсенә. Беренче юлда без үзебезнең исемебезне язабыз. Аннан почта адресыбызны. Чиратта безнең туу көне, айы һәм елы һәм телефон номеры. Соңгы 2 елда безгә пароль уйлап табарга кирәк һәм теркәлү тимәсенә басу. Теркәлүне уздык, димәк, беренче адым безнең инде ясалды. Хәзер Сәйлән афишасын ачабыз, ул безнең Шаян ТВ сайтының беренче битендә урнашкан. Тавыш бир тимәсенә басабыз. Һәм безне каршы ала менә шундый катнашучылар булган бер бит. Монда һәр катнашучыга кирип, аның чыгышын карарга мөмкин. Без инде аларны карап чыктык, димәк, безгә тавыш бирәсе генә кала. Тавыш бирү дигән аерым тимәгә басабыз. Һәм безгә бары тик үзебезгә ошаган катнашучыга тавыш бирү генә кала. Тавыш бирергә тимәсенә басабыз. Һәм күргәнегезчә, безнең һәрбер катнашучы ничә тавыш җыганы күренеп тора. Барлык 30 катнашучыдан икенче этапка бары тик 16 гына узачак. Шуңа күрә үзегезгә ошаган катнашучыга тавыш бирергә ашыгыгыз. Татар телендә, халыкчан, үзенчәлекле, моңлы, күңелгә якын җырлар Сәйлән бәйгесендә. балалар өчен җыр бәйгесенең икенче этабы. Сайтка кирип, ошаган катнашучыга тавыш бир. Шаян ТВ каналында. Җәен студентлар ял итеп кенә тормый, белемнәрен арттыра. Дуслар, сез Лига форум турында ишеткәнегез бармы? Анда иң актив сәләтле студентлар җыела. Менә хәбәрчебез Наилә бу форум турында сезгә видео язма әзерләде. Сәлам. Яшьләр тукталышы Лига форумында. Нәрсә бу? Мин сезгә әйтермен. Бу Татарстан Республикасының студентлар өчен мәгариф форумы. Әлеге форум яшьләр арасында аралашу һәм идеялар алмашу өчен ачык мәйданчык булып тора. Менә бу форматта форум беренче тапкыр, ләкин вообще Лига форум, студенческий образовательный форум дигән әйбер, ул безнең 4нче тапкыр. Быел менә без Болгарда. Теге елларны без Верхний Услон районында булган идек. Быел инде менә бу матур базада үткәрергә дип уйландык та. Шуңа бик шат, чөнки бу форумда условиялар вообще шәп, и горячая вода, палаткалар, салкын түгел, в принципе, җылы, шуңа күрә без җирдә җыкламыйбыз, кроватьларда җыклыйбыз. Кызлар, сәлам. Сез бу форумга ничек эләктегез һәм кайдан ишеттегез? Нишләп монда килергә булдыгыз? Biz bu forum turunda internetten bildik, internette gördük. Anda bütün kommentarylar nişik ötesini görüp, bunda kilirge bulduk. Menimчә, bu forum студентлар өчен бик зур мөмкинлек. Монда кызыклы тренинглар үтәләр. Менә көн барышында сез нишлисез? Иртән торып, зарядка була, аннан соң кызыклы тренинглар, һәрбер студент үзенә кызыклы булган алып, үзе теләгән тренингка барып, үзе өчен кызыклы информация белә. Форум үзенә 3000-нән артык кеше җыйган. Шул 3000-гә студентлар һәм абитуриентлар керә. Республиканың барлык шәһәр һәм районнарының югары һәм һөнәри уку йортларының вәкилләре һәм дә Россиянең төрле төбәкләреннән килгән кунаклары да бар. Эш смена дәвамында 27 федераль тренер, ул да булса алар грантлар экспертлары, федераль грантның экспертлары, алар психологик яктан тренерлар,
шул да булса неформальный образование тренерлары һәм дә инде монда без чакырабыз спикерларны, ул да булса Денис Дорохов, КВНның высший лиганың чемпионы, һәм дә инде ул Мартынов, актер теге универ сериалыннан, ул да булса Алина Сакаева беренче каналда ул алып баручы. Шуңа күрә спикерлар күп, студент кеше үзе сайлап кирәк спикерга барып белем ала. Син дә студент булсаң һәм 2нче елга җәйге каникулларыңны файдалы итеп үткәрәсең килсә, Лига форумына гариза тутырырга онытма. Диснейландка барырга теләмәгән берәр бала бармы икән? Юктыр мөгаен. Хәзер анда барып та торасы түгел. Ни бары Кырлайга гына барырга кирәк. Ялларда Кырлай паркы чын Диснейландка әйләнде. Анда һәркем үзенең яраткан мультфильм геройларын күрә алды. Бу Кырлай паркына ял итәргә килдек. Кырлайленд, монда бәйрәм узып бара. Русалка, принцессалар белән төштек. Шаян ТВ карап булырсың шәп бала. Ләге булган һәркем бу геройлар белән фотога төшә алды. Яратып өлгергән аттракционнарда күңел ачты. Кырлайленд чын гаилә ял үзәгенә әйләнде. Безгә бәйрәмдә бик ошады. Бәйрәм бик күңелле уза. Балалар белән бергә Disney геройлары белән таныштык. Гөлеш татарча мультфильмнар карыйбыз Шаян каналыннан. Бик ошый безгә. Балаларга яшьтә 8 ай 2 яшь инде почти. Бик яратып карыйлар. Кырлайлендка килүчеләр Шаян ТВ каналын бик яратып карыйлар. Нәни тамашачылар күбрәк татарча мультфильмнарны үз итәләр икән. Яраткан телеканалларын зәңгәр экраннарда гына түгел, ә гадәти тормышта күрү нәни тамашачылар өчен көтелмәгән зур бүләк булды. Кыскасы, монда килгән һәркем фотоларга төшеп, яраткан мультфильм геройлары белән аралашып, ташка рәсемнәр ясап, төрле уеннарда катнашып күңел ачалды. Менә шулай, хәзер Диснейленд безнең Казанда да бар. Шаян ТВ каналы бик зур гаиләгә охшаган диләр. Бу чыннан да шулай һәм безнең гаиләдә тиздән бик зур бәйрәм. Шул хакта видео язма. Аның турында сөйләгәндә, тыныч, чиста күңелле, көчле хылыклы һәм ярдәмчел дигән сүзләрне кулланасы килә. Исеме дә җисеменә туры килә. Беренче яңгыр кебек, хезмәттәшебез Ләйсән дә дусларына, хезмәттәшләренә зур куаныч һәм терәк. Ул Шаян ТВ каналында чыгучы Галип тапшыру режиссеры. Тамашачы тапшыруында режиссер ярдәмчесе. Ә кайчандыр эшен яшьләр тукталышы тапшыруында хәбәрче булып башлаган. Татар егете һәм татар кызы нинди булырга тиеш дигән сорауга без әлбәттә сәләтле дип җавап бирәбез. Ниһаять без соңгы этапка да килеп җиттек. Продукция әзер. Димәк, Диләрә бу нәрсәне аңлата? Үчис тартуны һәм утыклау утыктыбыз. Танышачак героиняларыбыз төрле халыкларның милли киемнәрен тегү, бизәнү әйберләрен ясау белән мәшгуль. Берничә ел эчендә Ләйсәнебез чын профессионалга әверелә. Хәзер ул тапшырулар белән бергә Шаян ТВ каналында мультфильмнар тавышландыру белән дә шөгыльләнә.
Анда да һәр персонажга туры килердәй тавыш таба, актерлар белән эшли. Дуслар, минем хис кичерешләремне бер сүз белән генә әйтеп бетереп булмый. Жанлы шакмаклар, Watch Лигасы чемпионнар ярышы, Макс Грин һәм килмешәкләр, Робокар Полли, бу ләйсән эшләгән мультфильмнарның берничәсе генә. Хәзер монысы! Мәхәббәт нуры! Күптән түгел, ләйсән янә бер проект калынды. Бу проект күпкә җитдирәк, ул гаилә дип атала. Руслан һәм Ләйсәннең никах туйлары булды. Бу вакыйга безнең коллективыбыз өчен дә зур шатлык. Безнең өчен Ләйсән бик акыллы. Ул үз эшенең чын профессионалы. Тыйнак, таләпчән, матур, төпле һәм уңган. Һәм без сезнең гаиләгезгә иминлек һәм сүрелмәс мәхәббәт телибез. Бәхетле булыгыз! Ой, мин онытып җибәрә язганмын. Минем сиңа бүләгем бар. Бәхетлеме, бәхтеме син әйтмисән, күзләрең сөйлиләр яшерми дөресен. Эчкерсез хисләрем йөрәктә саклансын, кулыңа ышанып тапшырам ачкычын. Кулымда тоямын кулымның җылысын, хисләренең сафлыгын һәр вакыт сакла син. Бел шуны син миңа шундый да якынсың, бик озак эзләгән бәхетем ярым син. Бел шуны син миңа шундый да якынсың, бик озак эзләгән бәхетем ярым син. Кызлар сөйләшәләр, ишеттеңме син? Бәхетлеме, бәхтеме син дәшмисең? Янымда син булсаң тоямын языйсың. Хыялый кар ява күртышта кыш дисең. Кулымда тоямын кулыңнан җылысын, Җилдә ул яңгырдан һәр вакыт сакла син. Бел шуны син миңа шундый да якынсың, бик озак эзләгән бәхетем ярым син. Бел шуны син миңа шундый да якынсың, бик озак эзләгән бәхетем ярым син. Кулымда тоямын кулыңның җылысын,
Hislerinin saflığın her vakit saklasın. Beşine sevmin aşımda da yakınsan. Bir göz ağızlayan bəxtim yarımsın. Beşine sevmin aşımda da yakınsan. Bir göz ağızlayan bəxtim yarımsın. Bir göz ağızlayan bəxtim yarımsın. Dostlar, шулай итеп ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Җәйнең соңгы аен продуктив итеп үткәрегез. Ярты сәгать дәвамында синең белән мин Ваня идем. Очрашканга кадәр. Сау бул. And I want this, tell me if you want this, baby, do you want this? Baby, when you got this, love me in a tank top, I can make it topless. And you wanna try me, baby, will you try me if you wanna cop this? Don't go away, don't go away.